Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 25 май, сишәмбе. Мен Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, бергәләп карыйк. Һәр елның 25 майында Россиядә филологлар көнен билгеләп үтәләр. Филология фән буларак 17-18 гасырларда барлыкка килә. Бүгенге көн филология фәннәре укытучылары, телләрне өйрәнүче һәм яратучыларның, китапханәчеләрнең һөнәри бәйрәме дип тә әйтсәң була. Бүген дөнья буйлап дан тоткан Вена опер театрының ачылган көне. 1869 елның 25 майында театр Моцартның Дон Жуан операсы белән ачылып китә. Вена опера сәхнәсендә сезон сайын 60 опера һәм балет спектакльләре куела. Бу күрсәткечләр буенча Вена опера театры дөньяда беренче урынны алып тора. Бүген халыкара сөлге көнен билгеләп үтәләр. Бу Британия язучысы Дуглас Адамс исеме белән бәйле. Язучының җанатарлары көн дәвамында сөлге тотып йөриләр. Дөнья күләмендә популяр булган әсәрләрнең берсендә Дуглас сөлгене сәяхәт вакытында иң кирәкле әйберләрнең берсе дип игълан иткән була. Коллаж француз сүзе. Сынлы сәнгатьтә төсе һәм фактурасы белән аерылып торган, нидә дә булса нигезгә ябыштыру юлы белән рәсем яки график әсәрләр иҗат итүдән гыйбарәт. Коллаж техникасы турында беренче мәгълүматлар 2нче гасырда билгеләнә, ләкин үсешен ул 20нче гасырда ала. Безнең илдә исә коллаж узган гасырның 20нче елларында барлыкка килгән. Фотоколлаж ярдәмендә листовкалар, агитация плакатлары, фотофрескалар, иллюстрациялар барлыкка килә. Татарстанда бүгенге көндә мондый төрдә эшләүче рәссамнар бөтенләй дә юк диярлек. Венеция гүзәллеге, диңгез буенда, якты кояш астында пальма яфрагы, җәйгә таба картиналары ул иҗат иткән хезмәтләрнең бер өлеше генә. Барысын бергә туплап карый башласаң, шактый гына җыела. Үзе генә дә бер күргәзмә ача ала һәм ул аңа омтыла да. Иске газета журналлардан кисеп алып, ябыштырып картина тудыру, ягъни коллаж стилендә ясаучы рәссамнар бармак белән генә санарлык. Казан кызы Гүзәл Хөснетдинова Сәләхова шушы сирәк иҗатчыларның берсе. Ул буяулар урынына кәгазь кисемнәре, пумала урынына кайчы кулланып, бик матур, шаккатырлык рәсемнәр, портретлар ясый. Бу хезмәт юлы бик үзенчәлекле һәм бик кызыклы. Менә ерактан караганда гына ул бик җиңел кебек. Әлбәттә бу шулай тоела ала, чөнки кагаз бит ул безнең көндәлектә очрый торган шундый материал. Ләкин бу техника ул үзе бик үзенчәлекле, кызыклы, мавыктыргыч һәм авыр. Чөнки краскаларны, буяуларны алсак, анда төсләр инде әзерләнгән була. Бу техникада син төсләрне, кирәкле фрагментларны, төрле оттенкларны бик күп төрле журналлар, кагазьләр, битләр, китаплар арасыннан табырга туры килә. Бөтен кызыгы да шунда, авырлыгы да шунда дип әйтәсем килә инде. Хөснетдинова Гүзәл Казан кызы. Үзен күпме хәтерле гел рәсем ясый. Ә менә гимназиягә укырга кергәндә музыка классына эләгә, фортепиано һәм домбрада шөгыльләнә. Соңрак музыкадан бик үк ләззәт таба алмагач, укуын 7нче сәнгать мәктәбендә дәвам итә. Николай Иванович Фишин исемендәге Казан сәнгать көллиятенә укырга керә. Андагы уку елларын җылылык һәм рәхмәт белән искә ала. Алар иҗат, ирек, аралашу һәм җиңеллек белән тулы еллар. Дизайн һәм сәнгатькә өйрәнү дә креативлык, зәвык, стандарт булмаган фикерләү һәм проблемаларны чишүнең төрле юлларын эзләргә өйрәнү дип саный. Соңрак Казан Федераль университетының интерьер дизайны факультетында читтән торып укып белем ала. Бер үк вакытта төрле оешмаларда профессияны өйрәнү, чарлау юлын үтә. Поп-арт стилендә карандаш, акрил буяулардан картиналар ясый. Коллаж техникасы ул менә ниндидер нигезгә аннан аерыла торган материалларны ябыштыру техникасы инде. Һәм ниндидер бер идея уйлап тапканнан соң мин аны бу очракта картонга яисә холстка башта карандаш белән сурәтен ясыйм. Шуннан соң инде шул идеяның төсләрен барсын китереп, анарсын гына инде журналларны кисеп, кирәкле детальләрне эзли башлыйм. Ләкин иң баштан карандаш.
Мен үзем үшін қазір мына журналларны төгәл материал иттіріп алдым. Коллаж техникасында анда ул объемны да булала, тигіз де булала. Демәк, инде біз қағаз бетлерін түгел еме, анда ағаштан иде түрлі объемный материалларда қолланалабыз. Мен үзем үшін әлеге мына журналларны сайлап алдым. Ең бірінші башта идея, анарсың шул идеяға композицияны ойлап табасыңмы, кереклі фотография табасыңмы, тігі референс деп атала енді қарап ішлерге. Анарсың енді шул ненде ойлаған тіслеріңе, ненде идея, ненде эмоция кетіруіне тілеп, енді анарсың қағазын ізлей башлайсың. Қай бір образлар башқа рәсімге қағазлар ізлегенде де табыла. Шынки журнал бетлерінде бек шынды вдохновляющие, шынды матур сүрәтләр күп була бит инде. Менә шулай әкренләп, анарсын, менә шунда сүрәт туа. Гүзель Хуснутдинова удивительный художник. Гүзәл Хөснетдинова искиткеч рәссам. Мин аны беренче тапкыр Италия кәефе дигән күргәзмәдә күрдем. Аны безнең Казан рәссамы Тимур Хайруллин Горький исемендәге музейда оештырган иде. Менә бу коллажны күргәч тә мин шак каттым. Башта әле аның кәгазь кисәкләреннән җыелганын аңламадым да, бик озак басып карап тордым. Әйтергә кирәк, күргәзмәдә катнашучылар да шактый иде. Шуңа күрә дә әлеге әсәрне чит илдәге бер рәссамның хезмәтедер дип уйладым. Чөнки бездә мондый әсәрләр юк. Әйбәтлебрәк карасам, бу рәсем безнең Казан кызы гүзәл эш икән. Үзе яшь, үзе чибәр, яхшылап таныштык, сөйләштек. Әйтер идем, гаҗәеп талантлы рәссам, шактый гына башка эшләре дә бар. Тиз арада гына документларын җыеп, үзебезнең берлеккә әгъза буларак беркеттек. Хәзер инде күзәтеп барам, күргәзмәләр саен тамашачылар аның эше белән кызыксыналар, яхшы бәя бирәләр. Әйе, дөрестән дә, безнең Татарстанда да коллаж стилендә картина ясаучы рәссам барлыкка килде. Бу бик зур шатлык. Бүген яшьләргә аның хезмәтләрен үрнәк итеп күрсәтергә була. Ныклап торып әйтә алам, бу талант табигатьтән бирелгән. Минем соңгы эшем мәсәлән хатын-кыз сүрәте шляпада, ул Илдар Зариповның галереясында безнең союз белән выставка узды. Все дело в шляпке деп атала инде. Бар эш шляпәдә. Шундый матур тема һәм мин шулай ук менә шундый ниндер матур хатын-кыз сүрәте эзлисем килде. Һәм ул сүрәт менә ниндер айрым бер хатын-кыз гына түгел, образ буларак инде күрсәтәсем килде. Эшләремнең иң шундый матур ниндер мизгеле ул менә тамашачы именно эш янына килгән вакыты. Чөнки башта ерактан карыйлар һәм ничектер күзләрендә аңлаешсызлык име, нәрсәдер менә икенче төрле икән, аңламыйча торалар. Нәрсәдер эзлиләр, менә күз алла бетерә алмыйлар. Анарсынан инде мин аларны якынрак килеп карагыз дип чакырып китерәм. Килеп карагач инде менә ничектер сүзләр күрә башлыйлар, нидер анда сүрәтләр бар икән. Анарсын гына менә күзләрендә дә минем беренче менә хис нинди булды, менә ух ты, менә бу бит кагаз икән дип, менә аларны да менә шул уй килә һәм мин үземнең беренче хисләремне исемә төшерәм. Бөтен мәгънәсе менә бөтен кызыгы шунда, чөнки менә якыннан караганда син айрым инде кисәкләрне генә күрәсең. Ә ерактан караганда инде ул менә шундай бер сүрәт булып килә. Аның менә идеясы да бар име, монда диңгез, шундай тынычлык, матурлык һәм менә кыз шул диңгезгә карап ял итеп утыра. Кадерле тамашачылар, сез берәр төрле әйбер аңлыйсызмы? Менә бусы артқы яктан эшләпә, бусы гәүдәсе кызыбызның, ә бусы лента, тасма эшләпәнән. Гаҗәеп матур. Ә анда диңгез киңлеге. Иксез-чиксез диңгез. Күңелдә әлбәттә шатлык, рәхмәтлектә тулы, чөнки мине башка рәссамнар арасында табып, менә шулай итеп ничектер минем хезмәтемне танып, менә шулай итеп күреп, союзга да чакыру бик шундый зур эш бит инде. Һәм башка художник, башка рәссамнар белән менә шулай катнашуда мин рәхәтлек табам. Чөнки башка рәссамнар белән аралашуда бар инде, алар белән тәҗрибә белән алышасың, башка ниндер эшләр күрәсең, башкача эшләр була икән дә таный башлыйсың. Һәм шулай итеп выставкаларда катнашу үземә дә зур тәҗрибә алып килә һәм рәхәтлек алып килә. Бүгенге көндә Гүзәл Хөснетдинова уңышлы рәссам, ягъни чын танылган профессионал булу өстендә эшли. Картиналарының зур павильоннарны, өйләрне бизәвен тели. Шәхси күргәзмә турында да бер дә исеннән чыгармый. Шуңа зур әзерлек алып бара.
яшь рәссамга уңышлар юлдаш булсын дип телисе генә кала. Без туры эфирда эшлибез, барыгызга да хәерле, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Башкалабызның Иске Татар бистәсендә Шамил йортында урнашкан Габдулла Тукай музее 35 еллыгын билгеләп үтәргә җыена. Музейның үткәне һәм бүгенге көне турында без Гүзәл Тухватова, Габдулла Тукай музее директоры белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез, Илза, исәнмез, хөрмәтле тамашачылар. Бик шатбыз сезне күрергә беренчедән. Рәхмәт чакыруыгызга. Менә шагыйрьнең 100 еллыгына ачылган музей һәм бүгенге көн музееның ике менә шушы музей арасында нинди мөһим айырмалар бар? Иң беренче чиратта аның бай традициясе бар. Ул инде әлбәттә үзгәрешсез һәм аның бай экспонатлары бар. Ул Тукайның шәхси ядкәрләре һәм аның белән аралашкан күренекле 20нче гасыр башындагы күренекле язучыларның, җәмәгать эшлекләре журналистларының, Фатих Әмирхан, Сүнчәләй һәм башка шундый күренекле шәхесләрнең шәхси ядкәрләре саклана. Инде үзгәрешләргә килгәндә, беренче тапкыр Габдулла Тукай әдәби музее үзенең тамашачыларын 1986 елның 11 июнендә каршы ала. Музей шагыйрьнең тууына 100 ел тулганда менә шул мөһим бөек датага багышлап ачыла. Шуннан соң инде музейда берничә тапкыр экспозиция уздырыла. 2016 елдан соң инде без төзекләндерү эшләренә ябылып, яңадан үзебезнең тамашачыларыбызны 2018 елның 30 августында Татарстан Республикасы көнендә каршы алдык. Биредә инде тамашачылар бөтенләй яңа үзгәртелгән, заманча әзерләнгән, бай электрон технологияләргә баетылган экспозицияны күрә алалар. Ләкин ничек кенә булса да үзәгендә экспонат кала. Һәм менә бу экспонат безнең музеебызның эшчәнлегендә билгели, аның төп юнәлеше булып тора. Без инде музей хезмәткәрләре экспонат теле белән сөйләшәбез, экспонат теле белән уйныйбыз һәм үзебезнең төрле яшьтәге, төрле җирдән килгән тамашачыларны, төрле һөнәр ияләрен нәкъ менә шул экспонатлар белән кызыксындырып, Габдулла Тукай иҗатына, 20нче гасыр баш әдәбиятына һәм гомумән Тукай тәэсирендә инде татар халкы әдәбиятына, тарихына шулай мәхәббәт уятырга омтылабыз. Бездә нинди генә эшчәнлек юк дип әйтсәм, инде музей менә шундый кызыклы урын дип әйтсәң, инде урын сүзенә генә сыеп бетми, чөнки музей үзе аерым бер дөнья. Анда төрле эшчәнлек бар. Мәсәлән, без хәзер июнь аенда үзебезнең нәни тамашачыларыбызны, ул инде балаларның җәйге лагерьларында йөрүче балаларны аерым махсус әзерләнгән төрле программалар белән каршы алабыз. Алар арасында музей бәйрәмнәре дә бар, шүрәлеләр, Мияубикәләр һәм башка Тукайның персонажлары белән уеннар да бар. Һәм шул ук вакытта аларга Пушкин, Лермонтов, Тукай, Өч йолдыз ул дигән кызыклы квест формасындагы уеннар да тәкъдим итәбез. Ул да инде безнең яңа программаларыбызда. Шулай ук кызыклы балалар өчен әзерләнгән лекцияларда нәкъ менә җәйге лагерьда йөрүче балаларга кызыклы булачак. Бу бигрәк тә мөһим инде, чөнки каникуллар башлана. Шулай бит. Һәм шулай ук инде аерым бер тармак ул фәнни эш. Чөнки фәнни эш нигезендә без экспонатларны туплый, ирәнә, саклый алабыз һәм тамашачыларыбызга җиткерә алабыз. Менә шул фәнни эш дигәндә, мәсәлән, апрель аенда Габдулла Тукай әдәби музеенда Тукай укулары оештырылды. Ул инде бик күп чараларның берсе генә иде, әлбәттә, шулай булса да безнең коллегаларыбыз белән, Тукай иҗатын өйрәнүче галимнәребез белән, төрле өлкәләрдәге, төрле илләрдәге музей хезмәткәрләре белән аралашу мөмкинлеге бирде. Быел безнең шундый үзенчәлеклерәк форматта оештырылды. Безнең инде катнашучыларыбыз музеебызда да булды. Һәм шул ук вакытта интернет аша да безгә катнаша алдылар. Zoom аркылы чыгып та сөйләшергә мөмкинлекләр бар, бездә менә кадрлар да бар. Ансы менә хәзер инде ул эшне без әлбәттә туктатып калдырмадык. Һәм менә май аенда да шундый музей ара бәйләнешләрне ныгытып, Кырымда урнашкан Газпралы музее белән аерым бер семинарда оештырдык. Чөнки быел Газпралының юбилей елы, бик шәһәрбез Габдулла Тукайның юбилей елы һәм әлбәттә инде юбилей елында ачылган Газпралы музейда без дә үзебезнең шундый юбилей түгәрәк даталарыбызны бәйрәм итәбез. Кырымдагы Газпралы музей 100 еллыгын бәйрәм итсә, без әле яшьрәк, әлбәттә, без 35 еллыгыбызны бәйрәм итәбез. Менә шундый аралашулар безгә экспонатларны тирәнрәк өйрәнергә мөмкинлек бирә. Безгә тамашачылар белән аралашу мөмкинлекләрен тагын да киңәйтергә мөмкинлек бирә. Әлбәттә, инде монда заманча технологиялар һәм башка бик күп чаралар безгә ярдәм итә. Һәм
Фәнни эшкә килгәндә инде без Габдулла Тукай әдәби музее хезмәткәрләре Габдулла Тукайның бай иҗатын, аның тормышын өйрәнү өстенә бик күп эшлиләр. Мәсәлән, безнең менә шушы көннәрдә, Алла бирсә, бәлки музейның туган көннән соң булыр, бәлки туган көннә өлгереп җитәр инде. Алганча каршы төгәл датасын әйтеп булмый. Габдулла Тукайның мәҗмугай әсәрләре беренче тапкыр кириллицада нәшр ителәчәк. Ул 1914 елда чыккан шундый татар әдәбиятындагы беренче мәҗмугай әсәр, беренче шундый тулы басма. Аны өйрәнү нәтиҗәләре буенча инде әйтергә кирәк, барлык шигырьләрен дә Тукай үзе сайлап, үзе урнаштырып калдырган, бүлекләргә бүлеп калдырган. Ләкин кызганычка каршы китап бары тик аның үлеменнән соң 1914 елда гына дөнья күрә. Һәм бу китапның бик күп табышлары бар. Ул турында аерым әйтергә кирәктер. Анда беренче Тукайның кулъязмалары да кертелә, фотолары да кертелә. Һәм хәтта нәшрият махсус фотограф яллап, Тукай урыннары буенча шул фотографны чыгарып җибәрәләр. Һәм беренче тапкыр Тукай урыннарының фотолары да биредә урнаштырыла. Һәм аерым бер әсәрләрнең урнаштыру тәртибе, кыскартылулар була, истәмәләр була. Менә алар да Тукай иҗатын өйрәнүдә бик мөһим. Һәм әйтергә кирәк, бу китап 14 елда чыккан, 1918 елда үзгәрешләрсез диярлек бастырылып чыга һәм 1933 елда шулай ук араб графикасында Токиода бастырыла. Ләкин кызганычка каршы менә бүгенге көнгә кадәр ул әле кириллицада бастырылганы юк иде. Менә Алла бирсә инде Татарстан китап нәшриятында якын арада музей хезмәткәрләренең эш нәтиҗәсе буларак инде ул тамашачыларга тәкъдим ителәчәк. Һәм әлбәттә инде булар барса шундый кызыклы чаралар, менә шундый дисплей кебек җыеп, һәрбер эштән, һәрбер экспонатларны өйрәнеп, без инде үзебезнең тамашачыларыбызны музейда көтеп калабыз. Һәм шулай ук инде әйтергә кирәк, заманча технологиялар дип әйттем. Монда инде без музейыбыздагы заманча технологияларын да әйтергә кирәк. Чөнки, мәсәлән, яшьләргә аерым бер төрләре кызык булырга мөмкин. Яисә Тукай иҗатын тагын да өйрәнергә, ныграк өйрәнергә теләгән кешеләр өчен башка чаралар кызыклырак булырга, уңышлырак тоелырга мөмкин. Һәм инде безнең интернеттагы үзебезнең социаль челтәрләрдәге үзебезнең битләребез. Мәсәлән, социаль челтәрләрдә безнең кызыклы проектлар алып барыла. Ул, мәсәлән, Тукай йылдызлыгы дигән проект булды. Анда инде Тукай белән аралашкан шәхесләрнең тормышы турында сөйләдек. Тукай белән танышулары, ничек танышканнар алар, хат ашагынамы, күреп аралашканнармы, фотога төшкәннәрме һәм башка бик күп шундый тормышчан фактларны искә төшерәбез. Һәм әлбәттә инде экспонатлар. Тукай музеенда нинди экспонатларны күрергә мөмкин. Мәсәлән, миңа үземә бик кызык, Фатих Әмирхан, Вафа Бәхтияров турында сөйләгәндә, Тукай музеенда Әлислар газетасының 1907-1908 елда чыккан саннарының барлык саннарының тупланмасы саклана. Анда нинди генә мәгълүматлар юк. Анда Тукайның беренче китаплары басылу турында реклама текстлары да, анда тәрҗемәләр дә, анда Габдулла Тукайның беренче шигырьләре, беренче тапкыр басылган шигырьләре дә, бuna күбесе шул Әлислар газетасында дөнья күргән. Һәм аны әлбәттә инде музейга килгән тамашачылар ул газетаны күрә алалар. Алар хакында инде без вакытлы матбугатта да, журналларда, мәсәлән, Идел журналында бик күп мәкаләләр бастырдык, реклама текстларын, мәсәлән, аларда бик кызыклы мәгълүмат. Һәм кызганычка каршы менә бүгенге көндә 20нче гасыр башында реклама текстлары әле тулы дәрәҗәдә өйрәнелмәгән. Һәм анда мәсәлән, китапларны сату технологиялары. Алар шундый искиткеч кызыклы сүзләр белән кулланганнар. Мәсәлән, менә Тукайның китабы чыккач 1914 елда, анда рекламаның исемнәрендә үк һәр өйдә бер нөсхә булырга тиешле китап, менә шундый кызыклы аппарат. Еллар узган, әле һаман да өйрәнер өчен инде материаллар, темалар килеп чыга. Уйлап карагыз әле шундыймы? Әлбәттә, әлбәттә, булар бик кызык. Гүзәл ханым, шуны әйтәсем килә, сорыйсым килә, 11 бу июнь ул музей хезмәткәрләре өчен генә түгел, ул барлык Татарстан кунакларыбыз өчен дә зур бәйрәм булачак. Барыбызны да чакырып калдык тагын бер кашушы көнгә. Без инде тамашачыларыбызны әлбәттә 11-нә генә чакырып калмыйбыз. Чөнки безнең күргәзмәләр ачылышы алдагы көннәрдә үк башланып китә. Мәсәлән, Шалда яшәүче Данил Әхмәтшин дигән яшь рәссамыбызның ул инде эксперименталь вариантта ясый. Аның заманча ясалган шүрәлеләрен, суанасын һәм башка Тукай иҗатын алабыз. Серләрне ачып бетермибез. Бүгенге көнегезне килеп безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Тамашачылар өзелмәсен, музейыгыздан сезгә уңышлар телибез чын күңелдән. Рәхмәт бик зур. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән-имин булыгыз.